2 май көнне мөселман дөньясы зур бәйрәмнәренең берсе Ураза гаетен билгеләп үтте. Бу көнне һәр мөселман гает намазына дип иртәдән иман йортларына җыелды. Зәйдә яшәүчеләр дә күтәренке күңел белән шәһәребезнең Үзәк мәчетенә агылды. Дини чара Коръән аятлары уку белән башланды. Аннары район имам Мөхтәсибе Фатих хәзрәт Нуруллинның үтемле вәгазы белән дәвам итте. Мөэмин мөселманнарны Ураза гаете белән район башлыгы Разиф Кәримов та тәбрикләде. Ул районыбыздагы төрле тармаклардагы эшчәнлеккә уңай бәя биреп, барчабызның да бәрәкәтле тормышка ирешүен теләде. Барыбызды да Ураза гаете белән котлыйм. Исәнлек саулыкта яшәргә язсын, күкләребез тыныч булсын, бергә матур иттереп эшләргә, яшәргә язсын үзебезнең шушы төбәгебездә, Зәй районында. Аннан мөселманнар иңгә-иң торып гает намазы укыдылар. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Ар-рахманир рахим. Бу көнне мәчет ишек алдында өстәлләр киләнде. Мәчеткә килүчеләрне тәмле пылау, кайнар чәй белән сыйладылар. Мондый изге гамәл һәр гает бәйрәме саен уздырыла. Ураза бәйрәме 3 көн дәвам итә. Гает бәйрәме районыбыз авылларындагы мәчетләрдә дә бик матур итеп билгеләп үтелде. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.